Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Кым сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы Икътисад фәннәре докторы, профессор, Россиянең табигый фәннәр академиясе академигы, Татарстан фәннәр академиясының шәрәфле әгъзасы, Россиянең, Татарстанның һәм Башкортстанның атказанган фән эшлеклесе, публицист, китаплар авторы Касыйм Юсупов. Касыйм абый, исәнмесез? Исәнмесез. Касыйм абый талантлы кеше ул, бар яктан да талантлы була дип дөрес әйткәннәрдер мөгаен. Моны менә сезнең мисалда ачык күрергә мөмкин. Сез галим дә, сез китаплар авторы да, сез тарих белән дә кызыксынасыз. Сез иҗат турында бик тәфсилле фикерләрегез бар, публицистик әсәрләрегез бар. Иң беренче тамашачыларны үзегез белән якыннанрак кыскача гына таныштырып китик әле. Сез инде тумышыгыз белән Башкортстаннан, Чакмагыш районыннан, Сыерышбаш авылыннан. Балачак ничек үтте, кайлардан башланды ул? Мин 1935 елда туганмын. Сугыш еллары баласы бит инде. Әткәй сугышка китте дә үлде. Абыем сугышка китте дә үлде. Икенче абыем сугыш тамамлангач та әле тагын 1949 елга кадәр хезмәт иттеп, без шулай итеп бурычларга баткан әнкәйнең канат астында үстек. Әкренләп шулай юлга чыктык. Мин башта Сыерышбашта, үзебезнең туган авылда 7 еллык мәктәптә укыдым. Әйбәт укыйдыр, әмма әйтик, беренче, икенче ширекләрдә мин отличник була алмыйм. Шуна минем әнкәй тотканда мәктәп директорына киткән Ибраһим абыйга. Әйткән сүзе шул: ничек итсәгез итегез, минем улымны 7нче сыйныфны отличник ясап чыгарыгыз. Әнкәй безнең мырзалар нәселеннән, ягъни укымышлы нәсел үзенә тарта инде, гыйлемгә. Кем әйтмешли, пассионарлык, ягъни алдан күрү, үткәнне анализлап, алдан күреп, менә шун мин яшьләрем барган сайын бу әнкәйнең бу стратегиясының дөреслеген сизә тордым. Шулай итеп, 7нче классны тамамлаганнан соң без киттек бер группа Кушнаренко татар педагогика училищесына. Аны да тамамладык. Мин аны шул кызыл диплом белән тамамладым. Анда да кызык хәлләр булды әле. Беренче курска похвальник тотып килгән кешеләр бик күп булганнар. 25 кеше буласы урынга 40 кеше безнең группада. Безгә әйттеләр, 1 сентябрь көннүк, менә сез рус теленнән диктант язасыз да, иң яман начар язган 15 кеше кайтып китәргә туры килә инде дип. Шулай итеп, 40 кешенең берсе 4легә, берсе 3легә, берсе 2легә язды да, 37 кеше бирле алды. Шулар арасында мин үзем дә. Әмма безне шул кадәр яхшы анда укыттылар. Мин Сыерышбаш мәктәбендә, начар мәктәп дип һич кенә дә телем әйләнми. Без бер мөхиттән, таныш булмаган мөхиткә килеп кергәнбез дә, югалып калганбыз. Менә шул гына ул. 4нче курста дәүләт имтиханнарында безгә катлаулардан катлаулы диктант яздырдылар. Шунда менә әйбәт булып килеп чыкты инде, кызыл диплом булгач. Аннан соң мин киттем, ул вакытта әле педагогика институты иде, Тимирязев исемендә Уфада. 3 ел шунда укуга, аны университетка әйләндерделәр. Безгә шунда ук әйттеләр: сез менә бүгеннән башлап университет курсына күчәсез. Без шулай итеп 2 елны университет дипломына җитмәгән бүтән предметларны укыдык. Мин шушы 100 елдан артык тарихы булган Башкорт дәүләт университетында ничектер беренче диплом яклаучы булып тарихка кирип калдым. Соңыннан инде ул аспирантуралар, докторантуралар соңрак булды. 79-да мин
кандидатлыкны якладым. 84-тә докторлыкны. Ул вакытта Уфада да, Казанда да бер нинди диссертация советлары юк иде. Барсында Мәскәүдә эшләргә кирәк. Җиңел булмады әлбәттә. Мин география факультетын тәмамладым. Икътисад географиясын. Монда төбәк икътисады, ягъни икътисад белгечлегенә кирип китәргә җиңел булмады әйтергә кирәк. Касым абый, сез бит барбер менә хезмәт юлын укытучы буларак башлаган кеше мәктәптә. Университетны тәмамлаганнан соң мин педагог менә ни өчен аннан соң мәктәптән тагын кабат менә шушы фәнни юнәлешкә ничек кирип китә алдыгыз сез? Сезне чакырып алдылармы, әллә сезнең кызыксыну көчле булдымы менә бу икътисад фәне белән? 2 ел кичкенә, әмма 11 еллык мәктәптә мин завуч булып эшләдем. Яратып эшләдем. Ничектер бу өлкәдә, ягъни педагогика фәне буенча кандидатлык диссертациясе язу теләгемдә бар иде. Мине райкомнан кыса башладылар дип әйтим комсомол эшенә. Минем барасым килми, чөнки дә бүген мин комсомол эшенә секретарьлыкка инде килсәм, иртәгә нәрсә эшләремне белмим. Шуннан мине 2 елдан соң инде ныклап чакырып, килмәгәнгә күрә райком бюросында тикшереп, КПСС агзалыгына кандидатлыктан чыгарып ыргыттылар. Бу безнең районның патриоты түгел дип. Мин карышам, мин патриот булмасам, эшкә кайтмаган булдыр идем, чөнки дә мин бердән-бер курста кызыл дипломлы булгач, мине Фәннәр академиясының, СССР Фәннәр академиясының Башкортстан филиалына эшкә чакырганнар иде. Шуннан соң комсомолда эшләп, онда да эшләп була икән. Мин онда җиңсезганып 5 ел хезмәтемне куйдым. Шуннан тормыш мәктәбен уздым дип әйтә алам. Хәзер өлкә комитетына эшкә алдылар мине, онда эшләгәч, авылга кайтсам, нинди эштә булам, билгесезлек башланды. Киттем үземнең деканыма укыган. Менә ул әйтә инде, ник каңгырып йөрисең? Менә Фәннәр академиясының филиалында аспирантурага шушы төбәк икътисады буенча кеше эзлиләр, әмма таба алмыйлар. Бу миңа күктән төшкән бәхет булды. Тиз генә хәзерләнеп, теге чит ил теле буенча да экзамен бирергә кирәк, белгечлек буенча да кирип киттем. Ягъни бу сезнең инде менә тормыш юлы, икътисад юлы менә шушы тәкъдимнән соң башланып киткән, һәм гомерлек юлдашка әверелгән. Менә татарларда әйтәләр бит, Касым абый, 7 буын бабаңны белергә кирәк дип. Менә сез 7 буын гына түгел, дистәләгән буыннан артык бабаларыгызны эзләп табып, нәсел шәҗәрәсен төзегән кеше. Бу бит бик катлаулы авыр хезмәт. Менә бу документлар, бу дәлилләр, алар сакланып калган булса кирәк сезнең, шуннан да. Шулаймы ул? Икътисад өлкәсендә мавыгып, рәхәтләнеп эшләү белән бергә миндә параллель рәвештә шушы авыл тарихы, нәсел тарихы турында уйлар мине турысын гына әйткәндә бораулый башлады. Бик озак мин әле әзер түгел моңарга. Авылга кайткач, мин беләдерим, безнең авылда әткәй дәфтәре дип исемләнгән бабайлардан калган дәфтәр булган. Шуннан әнкәйне сорадым, мин барып шул дәфтәрне алып кайтты инде әнкәй дигән кебек. Ул алып кайтты, мин аны күчереп яздым. Шуннан укып таныша, бу гына җитмәгәнлеген сизәм, архивларга кирергә кирәк. Башкортстанның үзәк тарихи архивына кирип китүендә менә шуның белән бәйле булды. Онда Русияда уздырылган 10 ревизияның 3-се саклана. Ягъни соңгылары 10-нчы, 9-нчы, 8-нчы ревизияләр. Шулай итеп, аларны картатай минем туган 59-нчы елда, 1859 елда, ягъни ничектер белгән кешеләрнән тирәнгә чумарга кирәк, картатайның туган елларын табу миңа зур бер таяныш булып китте инде.
Барбір уйланып отырам. Ризасызлық бар менің көңілімде, шумған сайын шумасы келе. Оқу залының мүдирі мұны қарап тұра, онда бек ихтибарлы кішілер. Оқу залының мүдирі әйті, сізге бәлкі Рыгадаға кетерге керек дей. Рыгада инде Российский государственный архив древних актов, бұрынғы актлар архиві. Онда кеттім. Ол вақытта командировкаларға бару жойлы еді. Бір командировкаға барғанда мен кірдім онда. Шунан бір атна күткеннен соң меңе бірінші ревизия язмаларын кетіріп берділер. Мен инде С харфіне ізлейм, яшырмейм, бұлай оқтарам, кирге оқтарам материалларына. С харфіне сыйыршбаш керек меңе, жоқ сыйыршбаш. Шунан онда да оқу залының мүдирі әйті, бәлкі де сізге фәнни іш ашарбыз. Мен риза инде, ол әйті, бұл іш инде төлеулі де, мен риза шушылай етіп кеттім де, оштық бұл ішіне бір ярты елдан шалтыратсам, бұл Евгения Ефимовна бек иқтибарлы кіші болды. Сіз мүмкінлігіңіз болғанда келіңіз әлі дей. Біз сізге нәрседір тапқан көбік болдық дей. Мен бардым Шираттағы командировка, шунан мені алып түсіп кеттілер подвал көбік бір жерге. Мына шушы майдан көбік иденге жайып салдылар. Бұл Ырымбур губернасының һәм Қазан губернасы үлішінің картысы. Нәтижеде, Қасым абай, сіз неше буын бабаларыңызны іздеп таба алдыңыз? Мына бұл әтиегіз янынан да, һәм әнейгіз янынан да іздейсіз бит әлсіз? Әнкәй яғынан біздің шәжәрә 17 мен yazған вақытта, оны мия бүләк етіп берді Ғабдылбары Исаев. Ол мия іш туған туры келе. Ол Ленинград мәшитінде ұзақ еллар ішләді Ахун Хазірет болып, анан оны алдылар Уфаға мүфти ясап етінде бір 10 ел яшәді. Біз аның білән оралышып яшәдік, ол мия өзі түзіген шәжәрәні берді. Хазір енді ол яңадан тігі ұнықлар, турунлар буынында құрсаң, ол 19 буынға жеткендір. Міне бұл шәжәрә, Қасым абай, аны түзу, міне Ирактан бик бұрынғы бабаларыны табу. Шәхсән сіздің үшін ол нәрсе берді? Қанағатлық хисет тудырамы, ғырурлық хисет тудырамы? Һәм сіздің міне бұл қызметіңізді, сіздің балаларыңыз, ұнықларыңыз, олар бейәли біләме, жоқ му, аңлайлар ма олар аны? Бұл искеткіш зор нәрсе енді ол. Ол туғанлыққа мәтхия, туғанлыққа. Менің ұнығымда мен шушы архивларда алып қайтқан әйбірлеріне башта қолязма китап yazғаным, шуларны оқып, бүтіней балашаға хасы болмаған сұраулар беріп отырды. Демек, аларға да қызық. Қазір оның туйлары деген кебек тәқдим етулері болды бетін түрлі жерлерде, өзі біздің туған ауылда Сыйыршбашта, Шоқмағышта, Уфада, Қазанда болды бетінде. Шушылай тұрып, мына Тамырлар китабы менім келіп шықты. Менім шатлыққа ол вақыттағы Татарстанның президенті Меңтемір Шаймиевнің қолына да барып кіргенде, ол меңа хат язды. Бұл бетінде китап авторы үшін ескеткіш шатлықлы. Мен өзімше анализлеймінде, әгер де ол мұны оқып ма, оқтарып ма шықмаған болса, оның ярдәмшілері ешті бұл сөзлеріні яза алмайлар. Шының үшін мен бүләкке бере тұрған Тамырлар китапларына Меңтемір Шаймиевнің хатын ксерокопия ясап, her bir danasına yapıştırıp çıktım. Bu mine ғұрлық. Sizin işçilikten teması da o planlı iqtisat. Aytırga kerak, bu Sovetlar Soyuzu şırında indi biz planlı iqtisat bilen yaşadık. Bugünkü gündə hazır bizim bazar iqtisadı deb aytamiz, bazar münasebetleri. Mine sizin hizmetke bugünkü gündə ihtiyaç var mı, yok mu? Әллә инде менә шушы Советлар şırında kerak buldu da şunun bilen unutuldu mu planlı iqtisat? Biz hazır plansız yaşayız bulup çıgamı? İhtiyaçga kadar ihtiyacga cevap bergen için men başta aytayım әле. Мен 65 yılda aspiranturaga kirgenden soң aspiranturni tamamlау bilen meni ulkan ilmiy xizmatkar yasar için hoca kishi o'ylay qo'ya qo'yarga bu Yusupovni.
Шул кия мине бер яңа юнәлешкә куйдылар. Бу тармак ара баланс. Ул вакытта гына түгел, хәтта хәзерге вакытта да бик кирәкле нәрсә, әмма аны бүген төзүче генә юк. Ул вакытта тармак ара баланс илдә бик күп регионнарда төзелә иде. Шул хисаптан Татарстанда бер баланс төзелде 1966 елга. Аннан Татарстан төзелмәде. Ә безнең Башкортстанда шушы ретроспектив баланслар алар 5 елга төзелделәр. 70, 72, 77, 82, 87. Шуннан соң моның белән генә риза булмыйча мин аның секторның җитәкчесе итеп сайладылар. Моның белән генә риза булмыйча Литвага барып аларның тәҗрибәләрен тикшереп без планлы тармак ара баланс төзедек. Бу да җитмәде. Чөнки балансларны анализланган нәрсә ачыкланды. Материал сферада Башкортстанда һәрбер эшче СССРның 100% белән чагыштырганда 13% эшли. Ягъни 13%ка күбрәк җитештерүчәнлек. Ә менә милли керемне кулланганда шул ук СССРның һәрбер кешесен 100% итеп алсак, ул безнең Башкортстанда 83% кына булды. Карагыз әле тегендә 13, монда 17, аерма 30 пунктка барып җитә. Шуның өчен без оптималь тармак ара баланста төздек. СССР таркалу аркасында моның шундый кыйммәтле нәтиҗәләре кулланылмый калдылар, кызганычка каршы. Хәзер без Русиядә 85 субъект бар икән. Шул 85 субъектларны бөтенесендә теге киңәйтелгән җитештерү, воспроизводственный процесс нигезендә 9 компонентны кулланып интеграль күрсәткечләр эшлибез. Менә әйтеп китим инде, Татарстан белән Башкортстан күп күрсәткечләрдә шушы 85 субъект арасында һәр вакыт беренче 10лыкта торалар. Ә моның әһмияте нәрсәдә? Кайсы интеграль күрсәткечләр нинди тулайым ішкі продуктны, региональ продуктның күпме өлешен бирәләр. Кайсы өлеше җитенкерәми, нинди теге кыен диспропорциялар бар. Шуларны тикшереп, бу инде аны кирәксез дип әйтү Шишкіне урынсыз болған бұл. Менә сіз шул кадәр түгел итеп, менә бу икътисад темасы буенча татар телендә, ана телендә сөйлисез, әйбә. Һәр хәлдә бит инде сезгә менә бу үзегезнең эшчәнлек буенча күбрәк русча аралашырга, фәнни хезмәтләрне рус телендә язарга туры килгәндер. Әмма дә ләкин менә сездә шул кадәр менә ана теле, татар теле камил буларак, әдәби тел буларак сакланып калган. Һәм менә мин сезнең китапларыгызны укыганнан соң да моңа тагын бер кат инандым. Менә телгә мөнәсәбәт, телне менә шушындый гомер буе саклап, үзең белән йөртү. Сез моңа ничек ирештегез? Ул махсус эшләндеме? Ничек сез телегезне онытмадыгыз? Бу даирәдә. Башта әйтеп китим инде, хәзер минем 450дән артык фәнни хезмәтләрем бар. Әлбәттә, алар барысы да рус телендә. Туган тел, татар теле иң беренче әткәмәнкәмнең тәрбиясе бит инде. Аннан соң шын татар мәктәбе, 7 еллык мәктәп. Без бит рус телендә 3нче сыйныфтан башлап кына укый башладык. 1нче, 2нче сыйныфларда рус телендә юк иде әле бездә. Шуннан соң минем бәхеткә Кушнаренко татар педагогика училищесы. Ул андагы мөхитне мин менә әле дә сагынып шундый искә алам бит инде. Шуннан китаплар уку, без китапханада булган, училищеның китапханада булган бүтән китапларын хәтта парта астында укытучыбыздан кашып та укыйдырык. Шушындый теләк тартылу булган бит инде. Шуннан соң хәзер менә шушы үзем язу
кебегрәк әйберләр килеп чыкты. Мин моны түгел датысы белән хәтта хәтерлим. 1975 елда бу бийек җиңүнең 30 еллыгын бәйрәм иткәндә мин анда СССР Фәннәр академиясенең Башкортстан филиалында хезмәт итә идем әле. Шунда конкурс белдерелде. Җиңүгә багышланган әйберләр буенча конкурс ул иш телдә барырга мөмкин. Үзебезнең татар теле булуга бердән шатлану, икенчедән җаваплылык хисе сизеп. Миндә шундый бер ни булды, үндәү билгесе белән. Мин дә язмасам, кем аны язар? Шуннан ике кыска гына теге кыска хикәя рәвешендә сугыш ничек бетте? Мин аны хәтерлим, сугыш икенче мәчетнең кырыеннан Әнүзә апа кайтып килә. Галстугын ул вакытта аны касынка итеп бәйлиләр. Булгый сугыш биткән. Менә бу 8 май көнне мин ишетеп сугышны биткәне. Шуны яздым. Икенчедән зур яшьләргә җиткәч инде әткәйнең дә, абыемның да каберләренә барып, әнкәйнең зиратыннан ярмалы кара туфракны итеп салдым. Шунда мин хыялый кеше кебек әткәй белән сөйләштем. Исәнме әткәй дигән әйбер яздым. Шуннан аңарга сөйлим битендә булган, ул киткәннән булган вакыйгаларны. Менә шулай барды. Туган телдә язу башы. Аннан китте инде. Туган тел дигәндә менә бүгенге көндәге вазгыять сездән инде борчулар уята. Туган тел мәсьәләсендә менә сез әйтәсез әле 7нче сыйныфка кадәр ана телендә укыдык дип. Бүген дә югыйсә мөмкинлекләр бар ана телендә укырга, кем әйтмешли закон ягыннан да без ата-ана кайсы телдә укытуны үзе сайларга мөмкин. Әмма дә ләкин дигән сүз бар. Әйе. Әмма дә ләкин генә дә түгел. Менә элгәрге хәлне бер буынны артка шикереп карасак, ата-аналар без үзебез русча белмәдек. Без шуның өчен укый да алмадык. Белгечлектә алмадык. Уккан чагында, кайбер чагында еш кына телне белмәгәнгә баһалауны да төшергән чаклар була иде дип, балаларын шушылай тәрбияләделәр. Хәзерге тәрбиячеләр, ата-аналар кызганычка каршы үзләре инде телне юнне башлы белмәүчеләр. Менә шуның зыянын без ифрат күрәбез. Мин уйлыйм, бу вакытлы күренеш булыр. Төп сәбәп туган телне укыту сәгатьләрен киметүдә төп сәбәп. Бу вакытлы хәл, бу хәлдән без бер периодта килеп чыгарбыз, Ходай кушкан булса. Әмма әле шушы вакытта да аңарга каршы көрәшеп була. Ата-ана көрәшергә тиеш. Ник ата-аналар үзләре менә балага ияреп икенче телгә күчеп алар белән сөйләшәләр? Нигә аларга әйтмиләр? Бу бит бөтен гаиләләрдә бармый. Бу кайбер гаиләләрдә бара. Мин мәсәлән үзебезнең гаиләдә чит телгә күчә башласа, кызыклы бер әйбер әйтәм. Менә бу йортым, минем фатирым, бу минем дәүләтем. Монда бердән бер дәүләт теле безнең туган татар телебез дип кисәм. Шушылай итеп, без үзебезнең улыбызны тәрбияләдек чакмагыш ягында. Ничек чак кына тупасырак та бик матур туган телебездә өйрәттек. Менә Уфада ул шулай тел сакчысы булып яши, шуңа күрә мин горурланам. Менә яшь аталар, аналар инде ничектер чигенә башладылар. Бер мисал гына китерим әле. Быел җәй башында Кара Идел буена минем йөри торган, шундый яратып йөри торган җирләрем, яшел үләннәр, какка, кузгалак, Идел җуасы, балтырган шундый әйберләр җыярга бардым. Кичкенә генә Нуриман районының бер авылы Бикмырза дигән. Шунда менә шушының буйлы малайлар, кызлар русча сөйләшеп көтү-көтүп йөриләр. Авыл балалары. Авыл балалары. Бу менә күздән яшь чыгарырлык безнең
трагедия без, әгәр без моны туктата алмасак, бу битендә милләтебезне бетерүгә китерә. Ана да моны аңлап, ниндидер нәтиҗәләргә килергә вакыт. Мәктәптә туган телнең сәгатьләрен арттыру да инде ул дәүләти көрәшкә әйләнергә тиеш дип уйлыйм. Менә 22 республика бар икән Русия Федерациясында. Алар бит бердәм тавыш белән дә моны куя алалар. Илнең икътисадын туган телне арттыруга карата. Милләт дигәннән, киләчәк дигәннән сезнең бер цитатын укып китәсем килә. Бу инде Татарстан белән бәйле суверенитет турында сүз бара торгандыр. Хәзер суверенитет төшенчәсен кулланмаска тырышалар. Киңәшем шул, бу сүзгә тузан төшмәскә тиеш, без урынлы булган сайын ул суверенитет турында сөйләшергә тиешбез. Менә кызганычка каршы хәзер суверенитет сүзен без хәтта республика көне алдыннан да бик сирәк кенә файдаланабыз шул. Ни өчен онтабыз без аны һәм ни өчен без аны онтмаска тиеш? Кабатларга тиеш. Моның алдыннан шәк кына әйтимәл теге үткәндәге сорауны дәвам иткән рәвешендә Татарстанда менә Татарстан Яңа гасыр каналы һәм дә бөтен дөнья татар конгрессы һәм аның милли шурасы. Менә алар тагын әйтимәле моңа кадәр президент вазифасы. Президент вазифасы булган биткән очракта да без аңарга уңайлы бер туган телдә бер исем табарга тиеш. Шулар иш шушы бирлек итеп карый алам мин аны. Шулар татар халкын башта барладылар. Хәзер бирлиләр, бирләшү барды. Бу глобаллашуга да каршы. Шул ук вакытта глобаллашуның уңай якларын куллану мисалы да булып тора. Хәзер икенче әйтелгән сорау буенча мин үзем менә бу китапларда суверенитет турында нык әйтергә, күп әйтергә яраса, мин шулай әйтәм. Менә безнең Индус Таһиров әфәнде ул бит бик матур язды булар турында. Бу төшенчә ул кайдандыр өстән төшәргә тиеш түгел. Бу төшенчә халык, милләт төшенчәсе. Милләт аны татар милләте референдум вакытында кирәклеген әйткән. Шуның өчен ныклап әйткәндә бер кемнең дә моны алып ташларга да, кысылырга да хакы юк. Шуның өчен менә мин игътибар белән карап тордым. 2022 елда Татарстанның 30 августта шушы бәйрәм иткәндә суверенитет сүзләре күбрәк кулланылды, киңәйтелде. Әйбәт булды. Мин моңарга бик шат булып карап тордым. Теге 21-19-ларда битеп биткән. Башка республикаларда да, якутларда, мәсәлән, ул киң кулланыла бит инде. Безнең Башкортстанда бу җитеп бетми. Шуның өчен аны куллану кирәк. Аны халыкка аңлату. Бу нәрсә аңлата? Бу бит теге ниндидер бер теге шигар хәлендә әйтергән генә сүз түгел. Бу инде безгә өстән төшерелгән сезнең бу мөмкинчелегегез дип теге 90-нчы елларда игълан ителде, декларация кабул ителде. Мин иң зур шушы баһаны бирәм ана референдумга. Референдум әйтте сүзен. Суверенитетны әйтергә безнең хакыбыз бар. Касым абый, менә сезнең иҗатыгызны, биографиягызны өйрәнгәндә һәм сезнең менә китапларыгыздан да бу ачык күренә, публицистикадан сез татар җырына, татар халык җырына мөкиббән кешеләрнең берсе, сез аларны бу турыда шул кадәр тәмләп язасыз, хәтта ки сәнгать белгечләре дәрәҗәсендә ниндидер менә шушы җыр юнәлешенә, татар җыры, татар халкының җыр сәнгатенә ниндидер анализ бирәсез. Менә бу җырга, халык җырына мәхәббәт бу каян килә сезнең? Теге Майдан каналында бар бит әле татар җырына дон. Татар җырсыз юк.
татар авылы да, біздің әкейлерінің ауылдағы қызметлері не қадар қиын болса да, олар язгы тауда, күзгü тауда, урақ уруда, күлтә бәйләүдә, күлтәләрне сугуда, олардың декабрьгә кадәр бу эше барадыр. Шунда да жыр тукталмады бит. Минем үз мисалымда, менә без утырабыз 4-нче сыйныфта укыйдырым әле, мин ханапа укыта, минем 3 туган апам ул, Йосыф нәселенең кызлары бик моңлы матур итеп җырлыйлар. Караларыбыз туңган, үзебез өшегәнбез, әткәйләребез сугышта үлгәнгә бирешкәнбез, менә ул физик рәвештә дә күренәдер. Шул вакытта ханапа аптыраудан керәдер иде, әйтәдер. Укучылар, әйдәгез җыр дәресе ясыйбыз, ягъни башка дәрес хисабына җыр дәресе эшлибез. Бу битендә башка мөмкинлек калмаганнан. Шуннан бәхтемә Кушнаренко педагогика училищесына килгәч, 2 төрле җыр, русча 3 җыр, татарча 3 җыр. Фуат абый Факаев килеп керде дә, укучылар, хәзер мин сезгә 3 җыр уйныйм, баянда уйный ул. Сез шуны әйтеп бирә алырсыз микән? Берсе сарман уйнау башлау белән, абый сарман бу. Шуннан соң Идел. Иделне бер-ике кеше генә әйтәлде, Иделнең яңа чыккан чаклары булган ул. Аны кызганычка каршы субуйлап диләр. Минем hiç кенә дә әйттерәсем килми, чөнки ул эпик җырга әйләнде татар халкы тарафыннан. Ул Идел кебек мәхәббәт. Шуннан соң 3нче әйберне уйнады, биребездә белмәдек. Шуннан хәзер Муса 3нче курсын тамамлаганда Муса Җәлилнең каһарманлыгы килеп чыкты. Фуат абый безнең класска килеп керде дә, укучылар, мин сезнең алда гаепле, мин булган хатамны менә бүген төзәтергә тиешмен. Теге вакытта уйнаган әсәрне мин сезгә яңадан уйныйм да, шуннан аңлатып бирермен. Хәзер бу уйнап җибәрде. Ул вакытта инде мин Біле язган идем инде. Бу Муса Җәлил либреттосына Нәҗип Җиһановның язган Алтын чәч операсында җикмәргән ариясы булып килеп чыкты. Менә шушыны уйнап җибәрде, бүтән классыбыз белән булдык. Менә татар җырына мәхәббәт шулай килде бит инде. Шуңа хәзер мин 3 мәртәбә авылда гына түгел, Сыербашта гына түгел, Шакмаш районында конкурслар үткәрдем. Татар халык җырларын башкаручыларның Касым Юсупов призларына конкурсы. Беренче конкурска Фәрида апа килде бит үзе. Бу бәйеп йөргән жюри буларак. Жюри рәисе булып килде. Жюри рәисе булып Фәрида апа килде. Оңынчы бер хәл килеп чыкты. БДУның татар филологиясе доценты Рауф Идрисов миңа килде дә, без бер районнан Касым абый, Фәрида апа хәзерге Башкортстан шартларында татар җыры турында сөйләшергә мохтаҗ диде. Шул кия мине алып китте Фәрида апаларга. Фәрида апа алмалы, карлыганлы белешләр салып куйган, ул да белгән. Бик озаклап сөйләшеп утырдык без аның белән. Оңардагы татар җыры турындагы информация ул һичшиксез күп бит инде. Шуннан бу хисләр белән мин мәдәни җомгада Тукайга тугры калган җырчы дигән мәкаләне чыгардым. Фәрида апа барды. Фәрида апа шундый ихласланып жюридә рәислек итте. Шуннан біз аныңарга Уфага кайтып китәргә Сыерыш турында уйламыйбыз да инде. Уфага кайтып китәргә машина хәзерләп куйдык. Фәрида апа, менә бу машина сезне Уфага алып кайтып китәчәк. Юк, минем Сыерышка да барасым килә. Барды, бергә шунда вакыт үткәрдек. Икенче көнне теге гала концерт булды, җиңүчеләрнең Сыерыш баш нинде. Бер хәллегенә әйтәсем килә инде. Аңарга минем җәмәгатем менә кушакка сыймаслык ак чәчәкләр бүләк иткән иде. Шуннан Сыерышта мәдәният йорты шаккына суграк кыш көне шулай була бит инде. Ул үзенең тунын
иңне каплаган Фәүдәт җырлады, искиткеч җырчы ул. Яңа гасыр каналда еш бирә аның концертлары минем күрше авылдан һәм дустым. Шуннан Фәүдәт җырлый Матур иттереп инде, Фәрида апа түзмәде хәзер. Урыннан басты да бер җырны җырлап бетергәч, атлап шушы ак чәчәкләрне Фәүдәткә биргә. Тунының бер җиңе ишелеп китте дә, ак чәчәкләр кыйла бара артыннан. Монда җидәрлек калды, аларны Фәүдәткә бирде. Менә җырга мәхәббәт ул шушы үзенең адымы белән мәдәният йортындагы бөтен халыкны да бит татар җырына мәхәббәт белән тәрбияләде. Касым абый, сезнең шушы җыр мәсьәләсендә әйткән фикерегездән тагын бер цитата формасындарак әйтәм инде. Сез халык җырларын Чишмә башы белән чагыштырасыз, ана токымы дип атыйсыз. Менә халык җырлары беренчел, композитор җырлары икенчел. Гадәттә бит инде халык җырларында заманында кемдер язган, аның авторлары онытылган, билгесез. Кай вакытта бит безнең композитор җырлары да халык аның композитор тарафыннан язылганын белми, ул халык җыры буларак кирип китә халык арасына, шулай бит. Шулай, әмма мин үз фикеремдә калам, барыбер ул ана токым. Нинди генә яхшы композиторлар булмаса, менә Нәҗип Җановны алсак, үзенең аның зур әсәрләре бит инде барыбер ниндидер татар халык җырына нигезләнгән. Фәрит Яруллинның минем аңлавымча Шүрәле балетында төп мотив bütün балетны озатып баручы ки ул татар халык җыры сөю җыры. Шушылай итеп ана токымга тоянса, композиторның әсәре дә уңышлы була. Шундый ниләрне үзебезнең Сара Садыкова күпме булды. Мин хәзер менә Башкортстанда яшәп иҗат итүче Зифа Нагаеванда шундый димен әле. Соңгы 8-нче съездда Фәнвали Әхмәт җырлады Зифаның бер җырын. Исемен генә оныттым. Әмма ул инде шундый халыкчанның да шедеврлары рәтенә керерлек. Мин шунда бер кешедән яшермичә рәхәтләнеп елап утырдым. Шуннан 2 көн үтүгә фәнгә шалтыратып сүзләрен табып алдым моның. Менә шедеврлар аныкы әтеге элекке заманда язу ысуллары булмаганда талантлы шундый кеше чыгарган җырлар халык җырларына күбрәк әйләнеп киткәннәр. Безнең инде әңгәмәбез матур темалар турында бара. Әлбәттә, сез менә Казанга еш йөрисез дип әйтәм инде. Сукмакка ширәм үстермисез, килеп йөрисез. Әйтергә кирәк, менә Казан, Уфа арасы ул һәр вакытта да ничектер менә мөнәсәбәтләр ягыннан караганда бер төрле генә булмады. Төрле вакыты булды, әйтергә кирәк. Безнең инде теге татар белән башкортны бер кошның аерылмас 2 канаты дип әйтсәләр дә, канатлар кайрылган вакытларда була. Әйтик, менә соңгы бу җан исәпне алсак, 2021 елда шактый гына ниндидер аңлашылмаучанлыкларда чыккалап торды, булды. Әлегә менә бу җан исәпнең кем әйтмешли нәтиҗәләрен игълан итмәделәр, шулай бит. Менә сезнең 2010 елгы җан исәп алдыннан әйтелгән бер фикерегездән цитатаны әйтеп үтәсем килә. Бу елгы җан исәп, ягъни 2010 ел турында сүз бара, хакимият басымыннан азат булып, дөрес оештырылса, Башкортстан татарлары сан нисбәтеннән кире 2нче урынга менәчәк, башкортлар 3нче урынга төшәчәк. Инде бу 2010 елгы җан исәпнең нәтиҗәләре билгеле. Менә сез ничек кабул итәсез менә бу җан исәпнең нәтиҗәләрен үзегез, аның барышын, процессын менә Башкортстанда яшәгән татар буларак? Минем шәхсән үземнең баһам буенча иң демократик юл белән үткән җан исәп ул 1989. Шуның өчен үземнең анализларда
Мин 1989-на олам. Менә бу Моңаймаста иде һай бу бала китабында илдә чыпчык булмас дигән ул чынбарлыкта әдәбирәк булып исеме тоелса да, ул чынбарлыкта фәнни мәкалә. Мин ана шул 1989-на анализлап, шуннан илгә кайту, илдән киту, миграция процессларын тикшердем. 2010 елдагы җан исәп, ул 2002 елга караганда әле яхшырак, әмма ул уртача хакимиятның роле монда күренде, нык күренде әле. Шуның өчен 89, менә идеал димәсәк тә 89. 21 елда мин нәрсә көтәм? Әгәр дә татар халкы миллионнан ким булып күрсәтелсә 2002дәгечә, ул мәгънәсезлек була. Ул турыдан-туры әйтергә мөмкин, статистик органнарның зур һәм кичерелмәслек хатасы булачак. Хәзерге вакытта килеп чыкты бит инде менә безнең төньяк көнбатыш диалект дигән минем шәхсән фикерем буенча мәгънәсез бер теория. Бу озак гомерле була алмаячак. Чөнки моның өчен тарихка, татарларның менә Башкортстанга күчү процессларына тарихи яктан карарга кирәк. Аннан соң милләтнең бит әле аның берсе этник карашы була, икенчесе социаль карашы була. Монда менә төньяк көнбатыштагы безнең татарлар, алар социаль нигездә җиргә мөнәсәбәт, җирсез калмас өчен, беренчедән алар чукындырылмас өчен күчеп килгәннәр, икенчедән исән калыр өчен, җирле булыр өчен тырышканнар. Шуның өчен башкорт булып киткәннәр. Алар бит җырлаган җырлары, ашаган азыклары, сөйләгән сүзләре, кигән киемнәре һәм антропологик үзенчәлекләре шын татар бит инде. Менә шундый бер кызык кына күзәтү, җанисәп үткәрелгән елны, җанисәп алдыннан без инде менә шундый бер милләттә күтәрелеш булды. Шулай бит. Менә ул массакүләм мәгълүмат чараларында дисеңме, сәхнәдә дисеңме, эстрадада дисеңме, әйеме, тарих белгечләре күтәрелделәр. Без үзебезнең үткәнебезне барлый башладык, аны халыкка яңадан кайтарып җиткерә башладык. Үзебезнең шәхесләребезне олыладык. Җанисәп үтеп китте. Бу шаукым сүрелде, сүрәнәйде. Менә нишләптер менә бу юнәлештә системалы эш алып бармыйбыз кебек. Менә вакыты килеп җиткәч кенә җанисәп алдыннан гына искә төшерәбез түгелме без бу эшнең кирәклеген? Өлешчә шулай. Шул ук вакытта теге дулкын рәвешендә бара икән, дулкынның да бит бар. Иске ноктасы, түбән ноктасы. Шуның өчен ул табигый бер процесс. Менә мин әйтәсем килә, бер 10 еллар элек Уфада без үткәрдек бер татар китабы конкурсы. Мин анда жюри рәисе ясаганнар иде. Бер нинди теге коткысыз дигән кебек 90ннан артык китап килде. Мин менә шоклар каттым, менә шулай безнең халыкның активлыгы. Бүгенге көндә дә алар язалар, хәтта профессионаллар барлыкка килде. Шушы татар авыллары китапларын язу буенча. Шуның өчен ул дулкынның яңадан бик хәле килер, без аны тыябыз. Һич кенә дә бүтүнәй дә бу процесс, бу система таралды дип әйтергә тел бармый. Алла бирса килеп чыгар яңадан.
Менә без әңгәмәнең башында инде сезнең гаилә турында да сөйләштек. Гомумән гаилә, татар гаиләсе, бүгенге көндә менә гаилә кыйммәтләре темасы ул бик күтәрелеп чыкты Россия масштабында да. Без инде традицион гаилә кыйммәтләрен саклыйбыз, традицион гаилә юнәлешендә яшибез һәм көн күрәбез. Менә татар гаиләсе дигәндә сез менә нәрсәне күз алдында тотасыз? Татар гаиләсе ул бүген нинди булырга тиеш, нинди үрнәк булырга тиеш ул безнең җәмгыятьтә? Мин өйләнгәндә бит заман бик авыр иде. Әнкәй минем абый белән җиңгине була инде, утыртып куйганда, абыйны мин ясаган, мине җәмәгатем бәйне ясаган, никах укыган. Ягъни хәзерге вакытта иркенлек, никах укытулар бар, кыенлыклар җитәрлек. Халык саны азая, ул азаю ирләр саны азаю аркасында бара, сугышлар бара. Шуннан соң хәзер ишкишелек, тракторларда мәтәләләр, ишкише ирләр. Хәзер бит авылларда 40-50 яшьлек иләнә алмаган җегетләр яшиләр бик һәрбер авылда диярлек. Шуннан соң хәзер ил масштабында миллионлаган, йөзәр меңләгән кешеләр вакыт хезмәтендә. Вакыт хезмәтен күпме генә без аны мактасак та, ул гаиләгә начар йогынтыясы. Гаилә ушагы, ул система бик тә уалушан, ватылушан система. Менә шушы вакытлар хисабына да зыян килә безнең гаиләләргә. Моңа көрәшү бара инде. Минем күзәтүләрем буенча Татарстанда дин алга китте. Безнең Башкортстаннан күзгә күренеп ул алдарак. Мин моңа сокланып карыйм. Миңа кунаклар кергәли, әйме. Илек мин теге вино кебек әйбердә куярга уялмыйм. Хәзер уйыма да кергән юк. Чөнки бу намазда шафирыгызга куйым юк, ул да намазда. Менә шушы әйбер ул безне менә күтәрәчәк. Ягъни дин тәрбиясе гаиләнең терәге. Әйе, гаилә терәге. Мин менә Чувашстандагы татар авылларына сокланып карыйм, мәхәллә системасы, Тукай авылындагы. Менә шушы система акрынлап ул безгә кайтырга тиеш. Мәхәллә булса, һәрбер теге ишкеше ирдә балачагыннан ук күз алдында була. Ул васчылык итмәячәк тайпылырга. Менә шундый суллар аша без үзебезнең элеккеге барлыгыбызга кайтырбыз әле дип мин өметтә яшим. Касым абый, бик зур рәхмәт. Бу өметләр инде алар иншалла киләчәктә аклансыннар. Сезгә эшегездә, иҗатыгызда дип әйтик, уңышлар теләп калабыз һәм дә инде иң мөһиме сәламәтлек, рәхмәт катнашуыгыз өчен тапшырды. Рәхмәт үзегезгә.